Теләче районы. Республикабызда иң яш районнарның берсе булуына карамастан, социаль-икътисади үсеш күрсәткечләре, мәдәният, спорт өлкәләре, эшмәкәрлек үсеше өчен уңай шартлар булдыру ягыннан алдынгы районнар рәтендә санала һәм үзенең үсешен ышанычлы дәвам итә. Район икътисадының нигезен авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерү тәшкил итә. Соңгы 5 елда районның авыл хуҗалыгы тармагына 1 миллиард сумнан артык дәүләт ярдәме күрсәтелде. Терлек торакларын, машина-трактор паркларын капиталь төзекләндерү, силош-сенаж траншеяларын төзү республика программалары буенча 25 объектта төзү һәм төзекләндерү эшләре башкарылды. Әлеге инвестицияләрнең нәтиҗәләре күз алдында. Авыл хуҗалыгы оешмалары һәм крестьян фермер хуҗалыклары тарафыннан 2015 елда 1,4 миллиард сумлык продукция җитештерелде. Бу 2014 ел белән чагыштырганда 119% тәшкил итә. Районның агросәнәгать комплексын үстерүдә хуҗалык итүнең кече формаларына зур игътибар бирелә. 2011 елдан башлап районда крестьян фермер хуҗалыклары үсеше күзәтелә. Моның өчен барлык шартлар да тудырылган. Терлекчелек комплексларына һәм гаилә фермаларына юллар салу дәүләт программасы буенча 14 крестьян фермер хуҗалыгының терлекчелек фермаларына 45 миллион сумлык юллар салынды. 2013 елдан башлап махсус муниципаль программа нигезендә 3 һәм аннан да күбрәк сыер асраучы гаиләләргә сау аппаратлары бүләк ителеп килә. Әлеге программа буенча районның 200 артык хуҗалыгына сау аппаратлары тапшырылды. Шәхси хуҗалыкларга игътибар һәм ярдәм үз нәтиҗәсен бирә. Соңгы елларда теләче фермерлары кошчылык, җиләк-җимеш үстерү өлкәләрендә зур эшләргә алындылар. Районда авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерү көннән-көн арта. Хәзер теләченең төп максаты аны районда саклау һәм эшкәртү буенча комплекслы эш оештыру. Моның өчен максат агросәнәгать паркында 9 гектар мәйданда яшелчә саклау базлары һәм терлек чалу, ит продукциясе җитештерү цехы аякка басып килә. Агропаркның әзер инфраструктурасы, барлык коммуникацияләргә тоташкан булуы бүгеннән үк резидентларны үзенә җәлеп итә. Теләче районы кече һәм урта бизнес белән эш оештыру, дәүләт программаларында катнашу, инвестицияләр җәлеп итү өлкәсендә уңай тәҗрибә туплап өлгерде инде. Авыл хуҗалыгы өлкәсе белән генә шикләнмичә, икътисадның бүтән юнәлешләрен дә үстерүгә зур игътибар бирелә. Шул максаттан 2012 елда районнар арасында беренче булып Теләче сәнәгать паркы оештырылды. 35 гектар мәйданда инженерлык инфраструктуралары булдырылды, резидентларга энергия чыганакларына тоташу һәм аны куллану мөмкинлеге тудырылды. Все это начиналось по инициативе руководителя района, но и те федеральные формы поддержки, которые сегодня существуют, они позволили нам выйти на совершенно другой качественный уровень. Вы видите, что это промышленная площадка уже совершенно другого плана. И сегодня она является привлекательной точкой для инвесторов. Сәнәгать паркы җитештергән продукция бөтен Рәсәйгә, алай гына да түгел, Белоруссия һәм Казахстанга озатыла. Агымдагы елның 9 аенда гына да парк 500 миллион сум күләмендә товар җитештерде. Теләче сәнәгать паркының эшендә төп юнәлеш республикабызда җитештерелгән нефтехимия чималын эшкәртү. Мәсәлән, паркта 20 мм-дан башлап 630 мм-га кадәр диаметрлы су һәм газ турбалары җитештерү җайга салынган. Көнкүрештә һәм сәнәгать өлкәсендә кулланылучы 3-5 катлы стрейч пленка җитештерү. Төрек инвесторларының пластик комодлар, чиләкләр, кәрзиннәр җитештерү заводы. Сүз уңаеннан әлеге производство сәнәгать паркында иң тиз үсешкә ия булучылар рәтендә. Бүгенге көндә монда 40-тан артык кеше эшли. Казаннан килеп эшләүчеләр дә бар. Шуның күбесе Теләче районы кешеләре. Безнең президентыбызга
һәм район башлыгына без шушындый безгә уңайлы эш шартлары тудырган өчен, шушының хәтле кешене эшләткән өчен бик рәхмәтлебез. Сәнәгать паркында җитештерелгән композит материаллар, газ үткәргечләр, машина төзү өлкәләрендә киң кулланылыш табалар. Киңәйергә исәпләп торабыз. Тагы өстәмә эш урыннары булдырырга, тагы да яңа оборудование алырга, һәм инде киләчәккә өмет белән шулай яшәргә инде. Сәнәгать паркында нинди генә җитештерү юк. Авангард стройның бүлмә ара, подъезд, фатир ишекләре, янгынга чыдам ишекләр сыйфаты инде күпләргә билгеле. Мы производство открыли в 2014 году. И то, чем мы гордимся, наши двери были поставлены в первые дома города Иннополис. Бөтен республикадан җыелган, тузган автошиналар Теләче сәнәгать паркында утилизацияләнеп, кулланылышка яңа спорт, балалар мәйданчыклары, брусчатка булып әйләнеп кайта. Biz табигатьне саклаучылар дип атасак та үзебезне ялгышмакчы. Сәнәгать паркы үсешен дәвам итә. Яңа предприятиеләр арасында матрикария, целлозия кебек эксклюзив чәчәкләр үстерү теплицалары Теләченең бизәгенә әверелеп килә. Булардан тыш, сәнәгать паркында Клариус сома үрчетү, шампиньон үстерү һәм крахмал җитештерү заводларына нигез салынды. Зур әзерлек таләп итүче җитештерүгә эшчеләр әзерләүне башка шәһәрләрдән һәм башка илләрдән килгән белгечләр башкара. Республикабыз җитәкчелеге ярдәме белән мондый белгечләрне урнаштыру өчен Теләчедә 16 фатирлы яңа йорт сафка бастырылды. В 2014 году, 2 года тому назад, я устроился на работу в промышленный парк в Телече. Сейчас, когда построился такой замечательный дом, нам выдали квартиру, вопрос с жильем он отпал сам по себе. Да. Хотелось бы сказать, что шикарный, замечательный дом, тепло, уютно, я всю семью сюда перевез. Моя жена устроилась здесь на работу. Сам я, соответственно, 2 минуты езды до работы. Очень-очень удобно. Бүгенге көндә яңа микрорайоннар төзелешенә әзерләп куелган инфраструктура нигезендә яңа йортлар калкып чыга. Теләче ел сайын торак йортлар төзү күрсәткечләре буенча беренче урыннарда бара. Димәк, районыбызның киләчәге өметле. Яшь буын өметләребезне аклап, районның беренчелеген башка өлкәләрдә ныгытып килә. Теләче төбәге татарча көрәш осталарына бай төбәк буларак та билгеле. 25 ел эчендә Теләчедә көрәш осталарының тулы бер плеядасы барлыкка килде. Теләче батырларының исемнәре республикабыз халкына яхшы таныш. Алар арасында халыкара класслы спорт устасы, Казанда узган универсиада илчесе Илдар Гиниатуллин, 4 тапкыр дөнья чемпионы исемен яулаган Раил Нургалиев та бар. Уңышларыбызны күреп 2014 елда районыбызда Билбау көрәше буенча дөнья чемпионаты уздырылды. 25 ел дәвамында районыбыз көрәшчеләре 4 тапкыр Татарстан чемпионнары булдылар һәм Россия күләмендә уздырылган ярышларда да алдынгы урыннарны алып киләләр. Сүз уңаеннан яңа гына узган республика чемпионатында Теләче көрәшчеләре 2нче урынга лаек булдылар. Теләче спортчылары һәрчак җиңү пьедесталында. 50 ел элек районыбызның Шәткә авылында оешкан Гром хоккей командасы районда спортның бу төренә дә зур импульс бирде. Хәзерге вакытта һәр авылда хоккей мәйданчыклары төзелеп, командалар спорт киемнәре һәм инвентарь белән тәэмин ителгән. Яшь хоккейчыларның зур хыялы Теләчедә ябык боз сарае булдыру. Әлеге хыялларының чынга ашуына алар зур казанышлар аша килә. Районның хоккей буенча җыелма командасы 3 ел рәттән Татарстан, 2 тапкыр Россия чемпионы булды. Гомумән алганда, хәзерге көндә Теләчедә Россиянең 25 спорт остасы үсеп чыкты. Узган елда гына да Теләче республикабызның зур шәһәрләре белән бер рәттән 5 спорт остасы тәрбияләде. Без җиңүче район. Теләче һәр чак хәрәкәттә, һәр чак көрәштә, хезмәттә. 25 еллык ара безнең өчен олы марафонның башы гына әле. Туган җиребезгә хөрмәт,
районыбызны заманчалаштыру, халкыбызны эшле, уңайлы яшәү шартлы итү омтылышы алга өнди безне. Безнең данлы тарихыбыз, горур бүгенгебез һәм якты киләчәгебез монда язылган. Мәңге яшә, гүзәл Теләчем.